Есенмісіз эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Лилия Гатина алгатыба койбір темалар турында. Яблочко бакчачылык ширкетинде тавыш гауга чыгарга турамының себебі неде? Самокат уенчык түгел, Чаллыда электр самокатлары буенча рейд дәвам итә. Чаллы биючиләре иң яхшылары. Бисеринки ансамбле Мәскәүдә узган Россия талантлары союзы конкурсында гран-при яулады. Яблочко бакчачылык ширкетинде тавыш гауга чыгарга турган бакчачылар кабан дуңгызы үрчетүне күршеләренә зарлана. Алар фикеренчә, аның участокта ферма оештыруга хокукы юк. Безнең иҗат төркеме урында булып проблемага ачыклык кертте. Смотри, видишь, что делает? Кабан дуңгызлары йорттан чыгарга ирек бирмейди. Видео авторы әлеге язманы Яблочко бакчачылык ширкете рәисенә дә җибәрәләр. Жаловались на то, что их урожай съедают кабаны. Они каким-то образом пробираются даже через заборы, подрывают или как-то пролезают и уничтожают урожай. Кабан дуңгызларын үрчетүче Фәргат Хәсәнов хайваннар кыймалары булмаган участокларга гына керә ди. 217 федераль закон буенча бакчада азык-төлек культуралары утыртырга һәм йорт төзергә генә ярый. Хәтта тавыклар асрарга да рөхсәт ителми. Фәргат Хәсәнов исә кабан дуңгызларыннан тыш 30 суты участогында кәҗә, тавык һәм күркәләр тота ди бакчачылар. Я получаю 12 тысяч пенсию, да? Я всю жизнь пахал, на корчиках пахал, да? Чтобы кормиться и семью кормить. А я сейчас выживаю, поэтому скотину держу и огород держу. Фәргат Хәсәнов хуҗалыгында бүген 13 кабан дуңгызы, 12 кәҗә, шулай күркә, тавыклар һәм эт бар. В принципе, соседи, которые рядом окружают, никто не против. Мы подписи даже собрали, у нас есть. Кабан дуңгызлары сарайда яши, санитар нормаларны исәптә тотабыз ди ферма хуҗасы. Навоз у нас вот в огород уходит. Огород, пожалуйста, навоз. Соседи, короче, у нас просят и соседям даем. Жалко, что ли? Как вот санитарные нормы? Вот все в огороде у нас санитарные нормы. Чистоте, они чистенькие, как бы запаха нету. Бакчачылар барыбер мондый күренештән риза түгел. Алар экологларга, хукук сакчыларына да мөрәҗәгать иткәннәр. Әлеге проблема хакында прокуратура хезмәткәрләре һәм Тукай районының баш ветеринар табибы да хәбәрдар. Забор имеется, но он не... То есть он не по требованиям, какие должны быть. Тем более поголовью она гуляет, на свободном выгуле. Это тоже категорически запрещено. Она должна быть, еще раз повторюсь, в помещении закрытом и закрытый доступ ко всему. То есть обслуживающий персонал должен только быть один, одежда должна меняться. Моннан тыш бакча җиһазлары да һәр даим чистартылып торырга тиеш. Күпләп хайваннар асраучы бакчачы кагыйдәләрне бузмаска вәгъдә итте. Бакча урамына асфальт салсалар, хәтта хайваннарны бетерергә сүз бирде. Лилия Хәбибҗанова, Ләйсән Габдрашитова, Артем Колесов, Яңалыклар. Әгәр сезне борчый торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 5131 номеры тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp ашада юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 8939 301 31 31 номер буенча көтеп калабыз. Самокат уенчык түгел, Чаллыда электр самокатлары буенча рейд дәвам итә. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре юл кагыйдәләрен үтәүне тикшерә. Юл хәрәкәте кагыйдәләре буенча роликлы тимер аякларда йөрүчеләр 250 ваттан көчле булмаган двигатель белән җиһазландырылган, тизлекне сәгатенә 25 километрдан арттырылмаган самокат һәм электр самокатлардан хәрәкәт итүчеләр җәяүлеләргә тиңләштерелә. Алар тротуардан йөрергә тиеш. Госавтоинспекция рекомендует лицам, которые передвигаются на самокате, адекватно оценивать дорожную обстановку, особенно при переходе нерегулируемых пешеходных переходов, и переходить проезжую часть, спешившись, ведя самокат рядом с собой. Электр самокатларын паркларда һәм шәһәрнең яр буйларында арендага алырга була. Аларда йөрүчеләрне прокатка бирүчеләр катгый рәвештә күзәтеп тора. Алар балаларга һәм аек булмаган кешеләргә самокат белән идарә итәргә рөхсәт итмәячәк. Правила использования, в принципе, элементарные. Это не превышать скоростной режим. На набережной это составляет 20-25 км в час. И перед поворотом можно сбрасывать скорость. Под вечера тут бывает народ, конечно, но люди катаются. Здесь все равно мы сдаем с 18 лет. То есть, если приходят с родителями какие-то лет с 14, допустим, то под их полную ответственность мы берем подпись, естественно, их номер телефона. То есть все это регламентировано.
Әгәр самокат 1 киловаттан һәм оннан күбрәк егәрлеккә ия икән, ул скутерга тиңләштерелә. Моңа бәйле рәвештә транспорт белән идарә итү өчен таныклык кирәк. Таныклык булмаган очракта йөрүчеләргә штраф салына, аның самокаты махсус урынга озатыла. Лилия Гатина, Руслан Бикмухаметов, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шолы биючеләре иң яхшылары. Бесеринки ансамбле Мәскәүдә узган Россия талантлары союзы конкурсында гран-при яулады. Шәһәрдәшләр ике бию башкарып, жюри әгъзаләренең күңелләрен күтәрде. Талантлы шолы биючеләре белән безнең иҗат төркеме дә очрашты. Бисеринки ансамбле рус мәдәниятен шагылдыручы бик тә эчтәлекле бию әзерләй. Берничә минутлык чыгышларында рух ныклыгын шагылдырырга, назлылык та күрсәтергә өлгерә. Әлеге бию жюри әгъзаларын таң калдыра. Мы танцевали первый танец, это куполинские узоры, это стилизованный танец. Он про любовь, про праздник Ивана Купала. Там девушки и парни ищут себе вторые половинки, прыгают через костры, плетут венки. А второй танец – это «Многое лето русской земле». Это эстрадный танец. Мондый күрсәткечләргә ирешү өчен коллектив озак әзерләнә, көн сайын репетицияләр уздыра, һәр хәрәкәтләрен ныклап шарлый. Әйтик, Марат һәм Нурислам кичкенәдән үк бию белән шөгыльләнәләр. Оста итеп бию өчен бер-береңне аңлап биргә кирәк диялар. Мы очень долго готовились, и когда объявили гран-при, мы очень радовались. А помогло, наверное, собранность наша. Большое старание, то, что мы готовились довольно долго. Мы отрабатывали каждое движение, каждую поддержку. Нам в этом помогали наши учителя, в особенности Эльвира Радиковна Фахридинова и наш директор Лилия Эдуардовна. Яшь биючеләр яңа үрләр яуларга әзерләнә, хәзер алар яңа биюләр өйрәнә. Лилия Хәбибҗанова, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматы иде. Мине Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Реабилитация после инсульта и ЧМТ. Восстановление глотания, запуск речи. Аппаратно-вибрационная нейростимуляция. Транслингвальная нейростимуляция при детских церебральных патологиях. Летнее предложение от Enzo Home. Мебель, матрасы, текстиль. Все товары из наличия на самых выгодных условиях со скидками до 50%. Решайтесь. О цене договоримся. Мебельный центр Соло. Новый город 4110. Успей заказать со скидкой от производителя до 50%. Пластиковые окна, натяжные потолки, обшивку и остекление балконов, входные и межкомнатные двери. Наш адрес: Новый город, 1815.